ачабыз. Фестивалебезне ачык дип игълан итәбез. Рәхим итегез һәм сезне һәрберегезне шушы җирдә көтеп тәбриклибез. Төрле төбәкләрдән халык килгән, бигрәк тә татар халкы безнең шушындый бәйрәмгә җыелган Түгәрәк уен Бөтен Русия татар фольклор фестивалендә. Һәм инде шуңа күрә, дуслар, монда һәр кеше үзенә хуш килердәй, дустын да, кем белә, бәлки ярын да тапкандыр, ләкин иң мөһиме телләребез, динебез сакланып калсын өчен шушындый матур бер бәйрәм чарасы булып узды шушы Мари җирендә. Я выражаю большую признательность за то доверие, которое было нам оказано. Я очень выражаю большую надежду, что вы все уедете с прекрасным настроением и будете еще долго помнить нашу очень уютную Республику Марий Эл, и вам захочется снова к нам вернуться. Ну, а я выражаю надежду еще и на наше очень тесное плодотворное сотрудничество с нашими коллегами с Республики Татарстан. Спасибо за внимание. Кара диңгез буйларына, Кырым киңлекләренә юл ала. Хәерле юл, бөтен Россия татар фольклор фестивале! Туган тел, сиңа булган